Саха-Якутия Республикасында урман янгыннарынан келген зыянны ашыклыйлар. Бирегә Россиянең барлык төбәкләреннән, шул исәптән Татарстаннан да волонтерлар ярдәмгә килде. Алар арасында Татарстанның Гомум Россия Халык фронты активистлары да бар. Зур янгыннар китергән зыянны җирле халык озак вакыт онытмас әле. Август айында Якутия авылларының берсе Россия картасында караңгы тапка әйләнде. Ут 40-тан артык йортны урап алган. Безнең 2 йортыбыз да янды. Берсе яңасы, икенчесе искесе иде. Без тораксыз калдык. Туганнарыбыз сыендырды. Якыннары вакытлыча торак белән булышкан арада Татарстан волонтерлары төтенле кырларда хәрабәләрне җыештырырга ярдәм итә. Менә бу урамда бер бабайга ярдәм кирәклеген ачыкладык. Төшке аштан соң төрәкләр, бензин пышкылары алып булышырга килдек. Сейчас мы заготавливаем дрова для обеспечения лагеря теплоснабжением. Несем туда, где будем его дальше распиливать. Волонтерлар 35 йортта яшәүче янында булып, 13 кешегә ярдәм итте. Кайбер йортларда эшләр 2-шәр көнгә сузылды. Надо вот хотон старый разобрать, потому что я коров не держу уже сколько 20 лет. Миңа иске абзарны сүтәргә кирәк, чөнки мин сыерлар асрамыйм инде. Коймаларны ремонтларга, мунчага такта ярдырырга кирәк. Кичә волонтерлар килеп булышуына бик сөендем. Сөенечләрен җыр аша белдерүчеләр дә бар. Тыбын көгерер калланна. Волонтерларның мондый командировкалары беренче тапкыр гына түгел. Бу җайда Татарстан вәкилләре Ялта һәм Норильск халкына булышкан иде. Алия Галиуллина, Регина Софиуллина, Татарстан яңалыклары.